Аз сөйләп күп эшләргә өйрәнгән шулалар, механизаторлар кырда техниканы туктатып торырга яратмый. Ягулы салырга яисә бункерларга чәчүлек орлык тутырганда гына. Аграрий хуҗалыгы игенчеләренең дә максатлары көннәр матур торганда чәчүне төгәлләү. Табигать шартлары авырлыгы карамастан, язгы чәчү көрсәтләрен бик уңышлы барабыз. Бүген көндә язгы көрсәтләрнең 80%-ын тәмамладык. Иртәгә кукуруздан башка инде күп елы үләннәрне чәчеп бетерәбез. Халык эшли, ягулык майлау материаллары җитәрлек күләмдә тупладык, орлыклар җитә. Нурлат районы игенчеләре республикада беренчеләрдән булып чәчүгә төште. Һава торышының көйсезләнүе дә комачауламый. Җилләнеп, җир кипшенеп китү белән басуга чыгалар. Һәр сәгать кадерле. Нурлатский район не подводит. Механизаторы есть, топливо есть, удавление есть, все есть у нас. Бүгінгі 47 мең планнан шешілген 16 600 гектарда яровыйлар. Бұл 35% общий. Шуның 9 мең жарымы шешілген яровый зерновыйлар 40%. Кырдаук район башлыгы Алмаз Әхмәтшин депутатны районда авыл хуҗалыгында башкарылган эшләр җирле товар җитештерүчеләрнең кооперативлар эшчәнлеге белән таныштырды. Людмила Рыбакова үз чиратында май бәйрәмнәре уңаеннан авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә котлауларын җиткерде. Мин барлык авыл хезмәтчәннәрен ул терлекчелектә, кырчылыкта эшләүчеләр булсынмы, ихлас күңелдән бәйрәмнәр белән котлыйм. Иң мөһиме сәламәтлек телим. Авыл хуҗалыгы тармагына хөкүмәттән зур ярдәм күрсәтелә. Ягулык майлау материалларына, ашламаларга субсидияләр бирелә. Авыл җирендә төпләнеп калучы яшь белгечләргә ярдәм йөзеннән зур булышлык күрсәтелә. Авыл хезмәтчәннәренә уңышлар, бәхетләр телим. Сезнең хезмәтегез киләчәк буыннарга да тапшырылсын иде. Специалистов, чтобы они были в селе.